Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Мамадыш телевидениесе эфирында Авылым таңнары тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Аның иҗат төркеме Хамин Инур Юнусов бүген Арташ авылында. Әлеге торак пункт нинди яңалыклар белән яши, бу турыда бүген танышып китәрбез. Әлеге торак пункт район үзәге Мамадыштан көнбатышка таба 20 километр ераклыкта урнашкан. Аның нигезләнү вакыты 17 гасырның 2нче яртысына карый. Авылыбызның тарихның килеп чыгышы 1650-1680 елларга карый. Замандагы шушы урыс тарафыннан әзерлекләнгән халыклар дәрәсәгә качып тараганлыктан менә шу Арташ тагын юарышмадан күчеп килгән дигән риваят бар. Бер җиде хуҗалык шушы урман арасына Шишмәле җылгага чокырга килеп урнашканнар. Бу инде бу кешеләрнең килеп чыгышының тарихы Мәмдәштән, Мамадыштан килеп чыган Мәмдәш дигән кешеләрдән. Мәмдәш бабаның балалары Әрдәш, Арташ, Әрнәш, Бикташ дигән балаларыннан килеп чыккан дип әйтәләр инде. Шушы Әрдәш дигән кеше шушында килеп урнашкан җиде хуҗалык Арташка әйләнгән соңыннан шушы хуҗалык әкренә урманны төпләп, урыннарын авылны җәелдергәннәр. 1800 елларны монда яшәгән 900-гә якын кеше хуҗалык саны билгеле түгел инде. Алар инде монда иң беренче килгәчтәге мәчет салганнар билгеле. Мәчетнең манарасы булмаган, салам түбәле мәчет, монда инде шунда җыелышлар, гыйбадәтләр кылу булган. Һәм дә инде алга таба мәчетне улайту буенча инде менә шушы хәзерге мәктәп булып торган мәчет инде яшәүдән туктады. Бурны шушы мәктәп саклана. Шушыны мәчет итеп салынган бик матур бина. 1900 елны ул мәчет кызганычка каршы яна. Һәм дә яңадан Акманнан ат белән Марат агачы ташып, яңа мәһабәт мәчет салына. Мәчет инде 18 ел мәчет булып торганнан соң аның манарасы Совет хөкүмәте тарафыннан аударылып мәктәпкә әйләнә. Бу 1931 ел була. Анда Мәүләви хәзрәт шушы манара аударылганнан соң сөргенгә сөрелә, шунда ват була. Менә мәктәп 80 ел мәктәп булып торганнан соң инде ул үзенең вазифасын бетерә. Балалар буна сөйәпле инде дөрес инде мәктәп инде таушалган 80 ел 100 ел аның салынганына җимерлә башлаган моның урынына инде яңа мәчет салабыз дигәндә фикерләр бар инде. Шулай да инде менә бүгенге көндә әле мәчетебез дигән бәләкәй мәчетебез яңа бик яхшы. Менә бу мәчетне салучы Усманов Илнурга инде хәерле сәламәтлектәр телик, хәерле бәрәкәтләр телик. Иншалла инде уларның документларын тутырып мәчетне салу дигән хыялы белән йөри, җәйкене шуңа керешәбез дип уйлыйм инде. Бик күңелендә инде яхшы уйлар, яхшы хыяллар. Татар иленә Шаһинур Мустафин, Нәзифә Кәримова һәм башка күренекле шәхесләрне бүләк иткән Арташ авылы Урта Кирмән җирлегенә карый. Аны федераль трасса белән яхшы торыштагы юл тоташтыра, йортларга газ, ут, су кергән. Урамнарына кышын даими төстә чистартып торалар. Җирлек башлыгы Булат Хәсәнов әйтүенчә, торак пунктның киләчәге өметле булыр дип фаразлана. Эшләр дәвамында шуңа инандым. Һәр авылның үзенең тормыш рәвеше, үзенең авылның халкы үзенчә икән. Арташ халкы инде үзенең тырышлыгы белән аерылып тора. Бүгенге көндә безнең Арташ авылында 51 хуҗалыкта 130 кеше исәптә тора инде. Инде бер 120 меңнән шунда көн күрә Арташ авылында дип әйтергә кирәк инде. Инде заман үзгәрүенә карамастан Арташ авылы бар безнең гөрләп яши. Инде моның беренче мисал итеп әйтелде, 2 ел эчендә генә салынган 9 яңа йорт. Бу бик зур күренгеч 51 хуҗалык арасында шул хәтле йорт керү инде. Монда инде бу йортларның төзүчеләр инде шунда авылда яшәүчеләр дә бар. Инде күп мәдрәсә шул Арташтан чыгып гомерен читтә уздырып, инде өлкәнәгәч дип әйтәм соң инде үзенең туган туфрагына кайтырга теләгән кешеләр, андыйлар да бар әлбәттә. Инде заманча итеп өйләрне төзиләр, анда инде Арташта безнең мөмкинлекләр дә бар. Инде газы, суы, уты дигән шикелле тәртиптә барсы дагын шуңа да мош кеше тартыла торгандыр. Арташ авылына барган юлыбыз да безнең яхшы күтәртелгән юл, һәр вакыт ачык тора инде шуңа күрә. Җәендә, кышында дигән шикелле инде кайтып кеше туганнары белән, бала-чагасы белән тормыш итә ала инде. Әлбәттә безнең Арташ авылы урта үзәктән инде 3 километр ераклыкта урнашкан. Табигаты бик матур. Инде анда аның йортлар төзелүендә сәбәбе халыкның тырышлыгында дип уйлыйм мин. Үзенә үзе таянып, үзе акча табып, инде йорт сала икән, бу авыл халкының тырышлыгын күрсәтә.
Әлбәттә, инде без дә үзебездән килгән чәйне ярдәм итәбез аларга. Орташ авылның шуңа күрә мин уйлыйм инде киләчәктә перспективасы бардыр дип, инде анда бар халык өлкән яшьтәге дә бар әлбәттә, инде бар да эшче кешендәге халык әле анда бар. Шуңа карамастан алар үзәк усадьбага килеп эшләп йөриләр, хезмәт кыялар дигән шикелле. Безнең инде Кызланча каршы Орташ авылында фирма бетерелде. Шуңа да карамастан менә безнең Орташ авылында туып чыккан егетебез Гатин Рәгыйф Миннабаев дигән фермерлык хуҗалык җитәкчесе анда планштыра үзенең яхшы гына семья фермасын булдырырга инде менә ул әлбәттә инде Орташ авыл өчен тагын эш урыны була, анда хуҗалыгын менә шунда җәелдерә инде ул. Анда менә зерно скаты бар аның. Әлбәттә халыкка та яшәешкә, мал туар асрарга бер мөмкинлек тудыра. Чөнки шунда кирәк икән икмәк сатып алалар, кирәк икән печән сатып алалар дигән шул вакытта эш урыннары да инде. Орташ авылында гомер кичерүче Сафиннар гаиләсен дә әнә шундый эш сөюче нык хуҗалыклар рәтенә кертергә кирәк. 2 баш сыер, 2 бозау, шуның кадәр санда симертүдәге үгезләр, ат һәм 10 баштан артык сарык малы. Аларның хуҗалыгында әнә шуның кадәр терлек исәпләнә. Гаилә башлыгы Газинур әйтүенчә, алар элек-электән терлекләрне күпләп тоталар. Ит бәяләре югары вакытта нитә инде, аклый. Менә бу соңгарада ит бәяләре төште бит. Sütün satasın, kırım şolu indi. Основной. Isteme kırım diyen şekilde. Ул үзе дә иптәше Алсу да авыл хуҗалыгы оешмасында хезмәт куялар. Терлек азыгының бер өлешен эш хакы хисабыннан алсалар, күпмедер күләмен акчага юнәлтергә туры килә. Әмма терлекләрнең баш санын арттыру мәсьәләсенә килгәндә, Сафиннар әлегә ашыкмый. Киләчәккә планнар дип инде ансы ничә мөмкинлек булса ниттергә инде арттырырга. Шул кырмалар җитәрлек булай. Шул Сатып аласыз инде бер өлешен. Әйе, бер өлешен сатып ала, бер өлешен үзебез әзерлибез инде. Бер өлешен колхоз бирә эшләнгән шул. Күпләп терлек асрауның тагын бер уңай нәтиҗәсе булып Сафиннарның яңа йортлары тора. Аны узган ел өлгерткәннәр. Җәй башында тотынган идек, көзгә өй тию үткәрдек ди Газинур. Авылда калганга күмисең соң? Юк инде, шул кенәсе инде. Авылга yerleşкән. Үтүзеп куйгансызмы? Әйе, онсы кит алмас, китәсе килми инде ул. Шул. Кредит алып үтүзеп куйды инде менә 300 мең кредит алган ик. Кабаттан инде танышларга бурычка кирип, бер җәй ичендә ис алып инде. Менә кредитларны түләп бетергәч, алга таба күз күрә инде. Яңа йортлар Орташ авылында бер Сафиннарда гына түгел. Соңгы елларда авылларда ишек тәрәзәләренә аркылы такталар кагылган йортлар саны арта барганда Орташ авылы бу яктан киресенчә үрнәк булып тора. Биредә соңгы 2 елда гына да 10ннан артык яңа йорт калкып чыкты. Шуларның берсе Гыйззатуллин Илсур абый хуҗалыгы белән бүген танышып китәрбез. Илсур һәм Соня Гыйззатуллиннарның паспортларына Орташ авылында яшиләр дигән мөхөр узган елны гына сугылган. Моңа кадәр алар Ярчалы шәһәрендә гомер кичерделәр. Гаилә башлыгы тумышы белән Орташ әйптәше Урта Кирмән авылыннан лаеклы елга чыккач та туган нигезгә кайтып төпләнү хакында электән планлаштырган булалар. Инә кайда җип шунда. Миндә каршы килгән барыбер үзебезнең туган як, туган авыл бит инде. Хәзер бит авылда тегелеккә без үскәндәге авыл түгел. Шәһәрдән бер дә ким җире юк. Тик нигене ыгызыга гына түгел. Шәһәрдә бит инде ыгызыга. Илсур абый һәм Соня апа үй туен узган елның октябрендә билгеләп үткәннәр. 9-га 11 метр зурлыгындагы яңа йорт якынча 1 ел эчендә төзелгән. Эшне Алабуга гасталары башкарган якынча 1 миллион 700 мең сум акча тотылды ди Гыйззатуллиннар. Стеналары борыстан илгән, тышкы яктан стадион белән төргәннәр. Ишек алдындагы гараж, мунча һәм сарай хуҗалыкны тагын да тулыландырып җибәрә. Һәммәсенең дә проектын гаилә башлыгы үзе төзегән. Үзләренә шөгыль табып торгач, вакыт узганы да сизелми. Кышын хуҗалыкта эш бар, җәйне умарталыкта уздырам. Үземнең корт гаиләләрем бар ди Илсур Гыйззатуллин. Җиләк җимеш үстереп, яшелчә җиләк җимешләр үстереп, умарталар белән шөгыльләнәбез инде азрак. Алар белән мәшгуль. Шулар белән ятабыз инде без, үзебезне күңелне күреп. Шөгыль табыла инде. Шөгыль бар. Авыл җирендә. Савык кына кирәк. Савыгы булса, шөгыль табырга була, яшәргә була.
ялкауланмас гына кирәк. Гыйззәтуллиннар авылга кайтып көтәнүләренә һич кенә дә үкенмиләр. Башта ямансу булыр инде дип уйлаган идек, әмма һич кенә дә алай түгел ди Соня апа. Клубта да атна саен диярлек мәдәни чаралар үткәрелеп тора икән. Бик еш менә концертлар була, без шаккаттык инде, безгә кунаклар да кайткан, яңа елга да, аннары яңа елдан соң дагы шаккаттылар инде, аларның тоже ниде шәһәрдә кая эштән кайтсалар да бик концертларга йөрмиләр. Шундый күңелләре булып, яшьлеккә кайткан шикелле булдык дип сөенеп, шундый ошатып киттеләр инде сеңелкәшләр кайтканнары. Яңа елга 2 көн буе шул кадәр күңелле итеп Марсель үткәрде инде яңа елны, аннары яңа елдан соң бер 5-6 концерт булгандыр. Атна саен концерт, то үсәлиләр килә, то яктеләр килә, то розахталар килә, то ниләр ушмалар килде, елабугалар килде. Арташ авылы клубының 80 еллык тарихы бар. Бүгенге көндә аның белән Марсель Шәйдуллин җитәкчелек итә. Аның әйтүенчә, бинага ремонт таләп ителә икән, аеруча тышкы стеналарына. Ә биредә мәдәният тормышы һич тә картаймый. Мәдәни чараларга килгәндә хәзер бу гомумән район буенча алай инде. Минем үземнең фикерем инде, үземнең карашым, Мамадыш районында мәдәният чәчәк атты дип уйлыйм. Чөнки һәрбер авылда концерт әзерләп менә бер клубтан икенче клубка. Ул бит бер куйган концертны 2 тапкыр кабатлап булмый. Бәйрәмнәр еш килеп тора. Мәдәни чара үткәрә кирәк. Менә бу бигрәк тә инде башка авыллар килеп, без аларга барабыз, менә шул аралашып яшәү инде. Ул инде чәчәк атты шикелле миңа. Ну чәчәк сулмасын инде. Менә шулай матурын әйтеп саклансын иде. Кешегә ничек карашына бирәсең? Нинди мөнәсәбәттә буласың? Ул сиңа кире шулай әйләнеп ката. Бу безнең эшебездә. Гомумән авыл халкы тырыш халык. Яратам яларны. Талантлар берсендән берсе күп. Алык Шаһин абиларны, Нәзифә апаларны. Менә биректә Салахлар, Дирия апалар. Алар белән җылы мөнәсәбәттә булабыз һәр вакытта. Гомумән бөтен кеше белән дә. Биректә инде Дирия апалар белән. Һәр вакыт аларга да мин үз карашым бирәм. Алар да миңа шулай ярдәм итәләр. Дирия апа Салахованың үзе белән дә очраштык. Безгә авыл, шахта һәм башка моңлы көйләрне уйнап күрсәтте ул. Сәләт дигән нәрсә Илсурдан килгән бугай. Минем абый бар бит инде военный. Ул академиялә бетергәндә Мәскәүдә хәрәл яши. Нәй бер дә өйрәнелмәде ул. Мин барыбер күрше кызларын өйрәтеп бетердем. Битсия бар, миндегел бар я. Нәй, җиттер өйрәндем инде, ну теге сәләт дигән нәрсә юк инде ул. Белмим, юктыр. Белмим, шул балалар, менә малайлар, Йылдыз 4 яшьтә уйныйдыр инде. Кем Йылдызның бәләкәй малае Айдар. Әле 3 яшьтә уйный башлады ул. Безгә кайтканнары, моның хәтлегенә инде шундый бәләкәй кигән. Лилияләрнең минем кичкенә гармоннары бар я. Мишкагана. Шуны белән рәхәтләнеп уйнап бакчага менеп китте теге бәрән алучылар янына. Шул теге малы. 3 яшендә инде. 3 яшендә. Әйе. Хәзер инде ул нидә? Аны абыйсы да Генисин исемендәге академияне бетерде инде. Ансы эшли. Бу Дина Айдар укый әле. Башта Чорлыда ни?
Нәрсә булыр ул? Безнеңчә педучилище шикелле. Музыкальное училище. Сәнгать училище. Әйе, сәнгать училищесендә укыды, аннары Мәскәүгә китеп шул Гнесиных исемендәге. Юк, аннан соң әле Чаллыда бетерде бер. Менә алар да сәләт. Сәләховлар нәселендә җыр-моңга гашыйк булмаганнар гомумән дә юк. Җырчылар, гармончылар, биючеләр. Өлкәннәрнең эшен хәзер оныкларда дәвам итә. Тальян бик кирәк нәрсә. Рәхәтләнеп шмакка кергәндә мин шалтыратып уйнап җибәрәмен шушы шикелле итеп. Иптәшме, ничек менә? Иптәштә күңел ачу нәрсәсе дә нәрсә дә таралыр. Күңелгә Рәхәтлек бирә. Рәхәтлек бирә. Аннары эшли башлыйсың. Мөбарәкшиннар гаиләсенең төзелүендә дә Тальян гармонның өлеше зур. Соня апа булачак иптәше Батырша абыйны беренче чиратта нәкъ менә шушы сәләте өчен үз итә. Тәрәзә төбенә килеп уйный дип искә ала ул яшьлеген. Шулай ук Батырша абыйның тырыш һәм кыю булуы да Соня апада үзенә карата җылы хисләр генә уята. Миңа бик күп ташлaganda бик ярдәм итәдер инде ул. Ат белән Югорышмага театрга куярга бөтенсенә инде. Ну, менә йөрәгем белән якын итте мин аны. Ничектер. Шул гаделлек өчендер инде дип әйтәм инде. Миңа турылыклы булгандыр инде. Иң әйбәт ягы дөрестлек, турылык, гаделлек. Иң әйбәт сыйфаты шул. Гадел булды, дөрес булды, туры юлдан йөрде, кыек-мыек юлларны белмәде бөтенләй. İbetle per işledi bile işinde degen bütün asatmadı. Gömen yurtta şul hoca buldu. Men kübrek bir işledim bitinde. Şitte yekide agronom kirmende tegeninde ekonomist bitinde yurt dışı kübrek bana buldu indi. Ama o da ritmede işledi. Etem bir doğru buldu, evet buldu, akıllı buldu. Алар икесе дә 1928 елгы, икесе дә Арташ авылыннан. 1950 елда Батырша абый Германиядә хезмәт иткән чагында ялга кайткач никах укыталар. Тагын бер елдан чираттагы ялга кайткач язылышып та куялар. Шул дәвердән 62 ел узып та киткән. Тату матур гомер кичерүче үрнәк гаиләнең сире нәрсәдә икән соң? Береңә юл кую. Бер-берегезгә юл куйшып, якын итешеп инде, якын иттек. Берин хезмәтен күрә белергә кирәк. Ул кайтмады дип мен үчетергә тиеш түгел тормышка. Менә берин ярдәм итешеп яшәү шул булай. Батырша абыйның хезмәт юлы 1946 елда Мамадыш МТСында башлана. Аннан 8 ел Арташ авылында күмәк хуҗалык рәисе, аннан Урта Кирмәндә 20 ел икътисадчы булып хезмәт куя. Шуннан лаеклы ялга чыга. Иптәше Соня апаның хезмәт кенәгәсендә ни бары бер генә язу. 41 ел дәвамында Арташ клубын җитәкли ул. 2 тапкыр СССР министрлар советының рәхмәт хатына лаек була. Кайда ат белән, кайда җәяүләп авылдан авылга концерт, спектакльләр куеп бирүләрен сагынып искала героебыз. Мамадышка Сабан туена концерт куярга кушалар бит инде. Бардык. Ике җегет, ике кыз биргә кирәк хәзер. Чыгып биедек. Безне Казанга җибәрделәр. Казанга бардык. Гадәскә Камал театрында Җыласым килә инде аны сөйләсәм. Хәзер Уркыя Ибраһимова дигән баянчы хатын без Мамадышта нәрсә бәләкәй инде. Безнеке күптән бәләкәй. Без пишмакта гына сыкырып торабыз икәнгәр. Эш көй белән генә чыгарга кирәк. Театрның сәхнәсенең уртасына. Репетиция ясатыргач беренче урынны алды кайтмай. Татарстан буенча бит ул. Беләсеңме? Мин алып кайткан идем. Менә бу икенче. Ул Мамадышның бер концерты, бер нәрсәсе дә бездән башка кайтмый. Бөтенсенә. Мөбарәкшиннар 4 бала тәрбияләп үстергән. Бүгенге көндә 8 оныклары, 3 оныкчыклары бар. Балаларның барысы да югары белем алган. Ул еллар өчен бик сирәк күренеш бу. Без тырыштык билем алырга.
Tertipli burga bilim alırga. Gül 5'ke okudular Allah'a şükür. Өлкән уллары табиб, икесе хукук сагында тора, кызлар укытучы һөнәрен сайлаган. Әтинеләрнең горурлыклары һәм төп ярдәмчеләре алар бүгенге көндә. Арташ авылының тагын бер хөрмәтле кешесе Зәкия апа Гәрәева. Аның исемен ишетүгә күз алдына матур-матур чәчәкләр, гөлләр килеп баса. Өй эчендә бизәк төшерелмәгән бер генә урында юк. Ул аларга чигү чебе белән үзенең күңел халәтен төшерәдер сыман. Үзеннән үзе килеп чыкты инде ул Илнар. Аны кеше өйрәтмәйди ул. Башына да үзем нидәм, тырышлыгым белән өйрәндем. Аны кеше өйрәтеп кенә булдырып булмыйдыр дип уйлыйм мин аны. 5нче класста алып эшли башладым инде. Бәйләүләрне шелтәр башта бәйләдем. Аннары шел бәйләргә тотындык инде. Фирмада эшләгәндә кирәк булды җылылыкка гамаш. Соңыннан күлмәк бәйләдем. Җылы булсын дип. Халат белән генә шулай нитеп кенә йөрдем инде. Осап киеп йөрергә җылылыкка. Соңыннан шушы шигә керештем инде. Кешеләргә дә күп шиктем. Хәзер күңелне тынычландыра ул. Ялгыз бит мин, ялгыз бит шитен. Кичләрен шитен була, ялгыз утырганда миңа бер иптәш бу. Зәкия апа Арташ авылына 19 яшьлек чагында 1963 елда килен булып төшә. Иптәше Рашид абый белән 2 малай һәм бер кыз тәрбияләп үстерәләр. 6 оныклары бар. Әмма гаилә башлыгы бүгенге көндә арабызда юк инде. 11 ел элек вафат була ул. Бөтен юанычым шигү эше ди Зәкия апа. Җәен бакчасында чәчәкләр үстерергә дә ярата. Шулгына менә балалар җиткәч аларга кирәк булыр дип шигәм инде. Кеше иптәшләрем шигәргә куштылар инде шулай. Менә кияүгә барырга сорадылар да. Менә шуннан кызыктым да хәзер үземнең оныкларыма сөйп куям әле. Үзем савалытта. Зәкия апаның эшләрен төрле күргәзмәләрдә дә очратырга мөмкин. Алдан заказ биреп эшләтүчеләр дә бар ди ул. Монсасын лоиш ягыннан сорадылар. Кияү белә келеш işin bulsası. Үзебезнең авыл кызы инде ул. Монсыз сабантуй işin чиктем. Әзер булып торсын дип. Сабантуйга бүләге, сабантуйна бүләк işin чиктем. Үзем чигүче булгач, чигеп биргән уйлаган бия. Арташ авылында гомер кичерүче Эльмира Галиеваны да үз эшенең остасы диләр. Бүгенге көндә Урта Кирмән һәм Арташ авылы фапларында фельдшер-акушер вазифасын башкара ул. 523 кешегә хезмәт күрсәтә. Шуларның 130-ы арташлылар. Кечкенә мәктәптә укыган еллардан алып медицина хезмәткәрләрен бик күңелемә ошады, бик яраттым. Үзем дә шулай укыйсым килде бу хезмәткә. Күрсәтергә. Ничә ел эшлисезме? Хәзер инде менә 25 ел 2 авылга хезмәт күрсәтәм. Эльмира Галиева 2 авылга 2009 елдан хезмәт күрсәтә. 30 кеше кабул иткән көннәрем дә бар ди ул. Кыен түгел, эшемне бик яратам. Абитка кадәр Урта Кирмәнгә төшеп эшлим. Абиттан соң сәгать 1дән алып 4гә кадәр шушы үзебезнең Арташ авылында хезмәт күрсәтәм. Хәзер инде авылда өлкән яшьтәге кешеләр күбрәк. Баралмаучыларның өйләренә барам, уколлар ясыйм. Арташ ФАПы 1963 елда төзелгән бинада эшли, аны ремонтлау 2015 ел программасына кертелгән. Бирегә килгән һәркемне фельдшер ачык йөз белән каршы ала, елмаеп озатып кала. Илбираны көккә канагат киләйнәгә мең рәхмәт. Аның күп тырыш эше, белмим инде бүтән кеше булдыра алмасаның күк. Шул чаклы ягымлы. 2 пунктна эшли бит. Башта Кирмәндә эшләп менәйме? Аннары көн тими, төн тими, шушында йөгереп, бүтән ничәмә кешегә укысалар.
Армыйды белмим. Орташта табигать санитарында яши Кашаповлар хуҗалыгындагы Байкал исемле бөркеткә май аенда 1 яшь тулачак. Аны көндезләрен аягына бау бәйләп бакчага чыгаралар. Хәзер кичке куашамый, үскә вакытта куашайты инде. Постоянно көннән җортым тәбир атган юк. Хәзер көннән бер үсәң тибезендә ошап карамый. Хәзер ушаклы 3 маңга инде теге. Постоянно куашарый. Булайда валерда тора. Көндезләрне чыстайды. Келеләр шамша нүләле бөркет бар дип хайран калларны килгәч. Фотовачы. Каршкаша килеп селфка ямлы. Кашаповлар хуҗалыгыннан чыкканда безне йорт кошлары үз телләрендә җырлап узатып калдылар. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген Арташ авылының яшәеше, аның кызыклы шәхесләре һәм үзенчәлекле гаиләләре белән таныштык. Шушы урыннарда авылым таңнары тапшырулы тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сәламәт булыгыз.